Түнгі йөгереш Мөслимдә беренче тапкыр оештырылды. Түнге дигәч тә йөгерешкә мөслимләр кичке 7-дә чыкты. Йөгерешне төнлә оештыруның үз сәбәпләре бар. Күп халык эштән кайта да, өйгә кереп кайта да, өйгә ята да, ашый да, телевизорга утыра инде. Инде без махсус сәгать 7-гә куйдык, эштән соң кайтып эшләрне битереп килергә һәм инде рәхәтләнеп йөгерергә. Мөслим йөрәге скверында йөгерешчеләрне район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Ул актив тормыш алып баручы өлкәннәргә скандинавча йөрү өчен таяклар бүләк итте. Быел мәктәп тәмамлаучы спорт сөюче егетләр дә рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бүләкләнүчеләр арасында химия һәм биологиядән 100 балл җыйган Шамил Баянов та бар. Спорт төрле түгәрәкләр белем үрләрен яуларга комачауламый дип әйтүем. Бүләкләүдән соң йөгерешкә старт бирелде. Йөгерештә катнашучылар 2 километр ара үтте. Дистанция кечкенә булмаса да йөгерешчеләрнең күңелләре күтәренке иде. Башлаганда бик авыр иде, тезләргә башта бәргән сыманны, аннан инде яртысын җиткәч мин булдыра алармын бугай, мин узагына хәлек барып җитәм бугай дидек. Инде администрация күренә башлагач, банковский уровня күчкәч, җырып чыгамын Алла бирсә дигәч. Хәзер инде күңелдә рәхәт, сөенеш, үзеңне җиңүче итеп татыйсың. Аннан соң менә шул коллектив белән бергә бер көч булып шулай җигереп кайткач, миңа бик ошады, мин йөгерә башлаячакмын моннан соң дип ышанам. Калган вакытта университетта укыганда профессиональ шөгыльләндем. Йөгерү минем өчен ул беренчедән ял итү. Баш ял итә, күңел ял итә. Физик яктан да үзеңне сәламәтләндерәсең. Я очень люблю сильно бегать и даже не знал, что сегодня будет вечерний разбег. Все бежали, я очень сильно устал. Иногда некоторые срезали. Миңа йөгергә ошый. Миңа рәхәт булды бүген. Очень сильно понравилось. Спорт түренең һәркайсы сәламәтлек өчен файдалы. Спорт белән шөгыльләнү җиңүгә китерә. Беренче чиратта бу үз-үзеңне җиңү. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.